Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева исәмсез. Бүгенге чаралышның төп темалары. Тәкъдимнәр бирделәр һәм уртаклашып, киңәшләшеп булырлык нәтиҗәгә килдек. Бу программа безгә килү өчен без бик шат, әлбәттә. Хәл иткеч этап. Калабызда безнең ишегалды программасы буенча фикер алышулар дәвам итә. Тимирязев 18 күп фатирлы йортының түбәсе менә шушындый хәлдә. Монда 6нчы катта яшәүчеләрнең достлары, чиләкләре, алар шулай итеп үзләренең фатирларын саклап калырга телиләр. Түбә су үткәре. Әлмәтлеләр күп еллык проблемаларның шишелешен эзли. İbadətten son bir şartlı, Ramazan ayında uğrazalar tuttuk, anın şartlığı cemaat burasına bu gayet. Бәйрәм намазлары. Республикабызда ураза гаете бәйрәме үтте. Әлмәттә безнең ишегалды программасы буенча төкләндерүнең финал схемалары буенча фикер алышулар башланды. Бу хәл иткеч этапта яшәүчеләр ишегалдының йомгаклау проектын күрә һәм соңгы төзәтмәләрне кертә ала. Проект архитекторларының, администрация һәм идарәче компания вәкилләренең Ринат Галиев урамындагы 25-нче йортта яшәүчеләр белән очрашуын без дә күреп кайттык. Работу еще не начали, мы можем внести изменения окончательно после этого. Финал очрашуларда яшәүчеләр ял итү зоналары, балалар мәйданчыклары, тротуар һәм парковка урыннары урнашуга төзәтмәләр кертә ала. Объектта эшләр башлангач, проектны үзгәртү мөмкин булмаячак. В течение 2-3 дней, там выходит праздник, вам будет 2-3 көн дәвамында сезгә финал схема тәкъдим ителәчәк. Сез аңа риза дип кул куйгач та, без эшләр күләмен һәм аларның этапларын исәпләп чыгарачакбыз. Бүген әле үзгәрешләр кертеп була. Ә инде сез схеманы кабул итеп кул куйгач, ишегалдын төкләндерү буенча эшләр башланачак һәм схемага үзгәрешләр кертеп булмаячак. С вами всем подписаны. Ребята приезжают, подрядчики тоже здесь и приступают к работам. Ринат Галиев урамындагы 25-нче йорт ишегалдында шүп җыюны махсус техника һәм халык өчен максималь уңайлы итү өчен мәйданчыкны 2 локациягә бүләчәкләр. Алар бер машина юлы ягында территорияның 2 почмагында урнашачак. Мы постараемся расширить вот эту зону, уберем 2. Шулай ук без 2 сәүдә ноктасы объектын алып куячакбыз һәм администрациягә алар хисабына берничә парковка урыны төзергә рөхсәт бирсеннәр өчен гариза язачакбыз. Бу өстәмә каралачак һәм әлегә тәгаен шулай булачак дип әйтә алмыйбыз. Ләкин бу зона белән бәйле планнар шундый. Моменты такие остались. То есть это еще будет на обсуждение, 100% я этого гарантировать не могу. Үзгәрешләр балалар мәйданчыгында да булачак. Аның өстәген алыштырачаклар һәм яңа куркынычсыз уен комплекслары урнаштырачаклар. Спорт зонасында теннис өстәле барлыкка киләчәк. Бүтән территориядә эскәмияләр, урыннар һәм велопарковкалар урнаштырылачак. Әлегә схема бик матур күренә, ди Нәфис Исламов. Биредә ул 5нче ел яши. Күрешүләрнең нәтиҗәсен безгә бик шады. Безнең һәрбер сорауларга дөрес җавап һәм дөрес тәкъдимнәр бирделәр һәм уртаклашып, киңәшләшеп булырлык нәтиҗәгә килдек. Бу программа безгә килү өчен без бик шат, әлбәттә. Агымдагы елда Әлмәт районында 24 ишегалды яңартылачак. Аның 11-е авыл җирлекләрендә урнашкан. Исегезгә төшерәбез, безнең ишегалды программасы Татарстан Республикасы рәисе белән гамәлгә ашырыла. 5 ел эчендә безнең районда 351 ишегалды яңартылган. Демонтироваться и будут полностью новые элементы. А что будет ставиться, мы можем посмотреть? Бу юлы безнең телекомпаниягә Тимирязев урамындагы 18-нче күп фатирлы йортта яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләре буенча җылы һава торышына алар торган йорт әзер түгел, чөнки аның түбәсе су үткәрә. Әлеге проблемага күп еллар булуына карамастан беркем дә аны чишәргә теләми. Җирле халык белән Алсу Әхмәтҗанова күрешеп айтты. Регина Савельева инде 1 ел дәвамында коммуналь хезмәтләр оешмасы һәм күзәтчелек органнары белән диалог алып бара. Ләкин әлегә коры җаваплар гына ала. Кар, яңгыр сулары фатирларга ничек аккан булса, шулай ук ага бирә, ди күп балалы әни. Аның сүзләре буенча, ул бу йортта 3 елдан артык яши һәм вакыт аралыгында торагында су үтүдән интегә. Год назад, в феврале, я подала заявление в жилищную инспекцию
Bir yıl элек февраль ayında min торак инспекциясына гариза яздым. Алар килеп текшерделәр. 3нче торак эксплуатация идарәсе агып чыгуны 30 апрельдә бетергә тиешлеге турында акт төзеделәр. Бу вакытта идарәче оешма үтенеч язып, вакытын 1 июньгә кадәр озайтты. Мин кабат торак инспекциясына язам. Тагын 29 августка кадәр вакыт куялар. Нәкъ менә 29 августта идарәче оешма тагын гариза яза һәм тагын 31 сентябрьгә күчерелә. Аннан соң тынлык. Торак инспекциясендә торак коммуналь хуҗалыкта бер нәрсә дә дәшми. Пишет ходатайство и опять переставляется дата на 31 сентября. После этого молчание, ни жилищная инспекция, ни ЖЭУ ничего не говорят. Проблеманы хәл итүгә керешүче булмагач, Регина Савельева прокуратурага гариза язарга мәҗбүр була. Тимирязев 18 күп фатирлы йортының түбәсе менә шушындый хәлдә. Монда 6нчы катта яшәүчеләрнең тослары, чиләкләре, алар шулай итеп үзләренең фатирларын саклап калырга телиләр. Алар шушы суны көненә 2 мәртәбә түгәбез диләр. Тос, чиләк һәм агач такталардан торган корылма мәҗбүри чара. Йортта яшәүчеләр кар суларының фатирларга төшмәсен дип тырыша. Бу проблема инде күп еллар дәвам иткән, ләкин бу язда халыкның түземлеге бөтенләй беткән. Тут проходит, получается, шахта, идут сточные воды, да, и вот видите, уже подсекание началось. И помимо того, тут еще электричество, если вот как бы мы с этой стороны посмотрим. Бу хәл безгә уңайсызлыклар китерүдән тыш, әле янгын чыгу куркынычы да бар монда. Моңа электр щитокларына су үтә башлады. Электр системасы бердән-бер көнне туктарга мөмкин. И пожарную безопасность мы тут уже можем, и к пожару может привести, и у нас электричество может замкнуть. Биредә яшәүчеләр масса күләм мәгълүмат чараларына эләккән мәгълүмат көчлерәк булыр дип өметләнәм. Без үз чиратыбызда 3нче торак коммуналь хуҗалык оешмасыннан аңлатмаларга тырыштык. Әлеге йортның түбәсендә янәдән яңа тишекләр барлыкка килгән. Шул сәбәпле Тимирязев урамындагы 18нче күп фатирлы торак йортның түбәсен өлешчә ремонтлау эшләре планлаштырдык. 2026 елның җәйге чорында эшчеләр түбә ямауга керешәчәк. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 20 март көнне бөтен дөнья мөселманнары ислам диненең иң зур бәйрәмнәренең берсе Гыйд-эль-Фитр, ягъни ураза бәйрәмне билгеләп үттеләр. Бәйрәм чаралары шәһәребездә дә бик күркәм үткәрелде. Сүз Энҗе Хәсән Шинага. Тантаналы бәйрәм намазы иртә белән Ризаддин Фахриддин исемендәге Әлмәт шәһәренең Үзәк мәчетендә үтте. Гайд көне Үзәк мәчеттә Куръан уку белән башланып китте. Әлмәт районының имам мөхтәсибе Исмаил хәзрәт Сунгатуллин мөселманнарны бәйрәм белән тәбрикләде. İbadetten son gelen şartlık, Ramazan ayında urazalar tuttuk. Anın şartlığı cemaat kurasına bu gayet. Kurban vakıfında da cemaat, hacdan sonra gayet. Ben şuvay kırıp Allah subhanahu wa ta'ala üzünün kullarını kutere, hem üzünün kullarına şunlu bile bilekler yasayı. Hem cemaat bugün bizden zor beylemimiz, hem dağın her birinizle, üzerinizle, ailelerinizle, oğullarınızla, yakınlarınızla, hem ensiyenilerinizle tebrikliyim. Бәйрәм вәгазендә ул Рамазан ayında ураза тотуның савабы турында сөйләде. Иман, изге гамәлләр белән Аллаһка рухи якынаюның әһәмиятен ассызыклады. Шулай ук ул мөселманнарның әти-әнисенә, якыннарына, туганнарына, күршеләренә, авыр хәлдәге кешеләргә мөнәсәбәте турында да аңлатты. Вәгаздан соң Гайд намазы укылды, тәкбирләр әйтелде. Барлык мөселманнарның тоткан уразалары кабул ителсен, илебездә, республикабызда иминлек, тынычлык булсын дип дугалар кылынды. Әлеге чара турында сез тулырак 27 март 19 сәгать 40 минутта чыгачак Ислам нуры тапшыруында карый аласыз. Энҗе Хәсән Шинага, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай районы мөселманнары исламның иң зур бәйрәмнәренең берсе ураза гаетен бәйрәм итте. Шәһәрнең Ак мәчетендә бәйрәм намазы уздырылды. Анда дистәләрчә дин тотучы катнашты. Изге Рамазан айы, ураза, намазлар һәм изге гамәлләр вакытында дин тотучылар ураза тоту белән генә шикләнмичә, мохтаҗларга ярдәм итте, садака таратып, изге эшләр башкарды. Шәһәрнең Ак мәчетендәге очрашу Коръән аятләре укудан башланды. Муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин җыелган халыкны бәйрәм белән тәбрикләп, илләребезгә муллык, һәрбер гаиләгә татулык, иминлек теләде. Алга таба районның имам хатибы Азат Талибуллин гает намазын башкарды.
Рамазан айында мөселманнар ураза тотып, тәрәвих намазлары укыды, дугалар кылып, ятимнәргә, авыр тормышта яшәүчеләргә, балаларга садакалар таратып, изге теләкләр теләде. Biz инде уразаны башыннан азагына хәтле ураза туттык. Мәчетләребезгә йөрдек, ифтар ашларында катнаштык. Туткан уразалар, үткәргән ифтарларыбыз, укыган дугаларыбыз барысы да кабул булсын. Аллага шөкер, менә бөтен мәчетләребездә дә шундый зур бәйрәм намазына бик күп халык җыелган, туганнар, дуслар, балалар, күршеләр җыелган. Менә 52 мәчет безнең районыбызда, бөтен җирдә, бөтен мәчеттә шундый зур бәйрәм чаралары үтә. Бәйрәмгә килүчеләр райондашларга изге теләкләрен җиткерде. Һәммәгездә ураза бәйрәме белән чын күңелдән котлыйбыз. Гаиләләребездә иминлек, саулык, сәламәтлек, тормышларыбыз тыныч булсын. Күгебез аяз булсын. Өйләребез, балаларыбызның, якыннарыбызның җылы тавышлары, моңлы тавышлар белән тулып торсын. Әле бүген нур өстенә нур булып, җомга көне дә, җомга бәйрәме белән сезне тәбрик итәбез. Кояш чыккан иң хәерле көннәрнең ул җомга көн һәм җомга ул фарыз гыйбадат. Менә әле бүген дә чакырып чыктык шушы җомга намазларына рәхим итеп, килә торган булыгызны гаит намазларына шулай күп итеп килгән кебек. Районның имам-хатибы Азат Талибуллин соңгы елларда Аллаһ йортына йөрүчеләр арасында балалар да булуын, ураза тотучылар күбәюен билгеләп үтте. Мин бүген ураза бетү бәйрәменә килдем. Бу ак мәчеткә. Мин бу мәчеткә көзге каникулларда йөргәнем апайым белән. Минем уразада әбием торган иде. Тора инде. И һәм апай ишә. Аллага шөкер, башына алып азагына чыгып тоттым уразаны. Ифтарларга, туганнарга йөрдем. Рамазан айы безгә сабырлык, шөкер итү һәм ярдәмләшү кебек олы кыйммәтләрне тагын бер кат искәртә диләр бәйрәмгә килүчеләр. Дөнья буйлап сибелгән меңнәрчә мөселман халкы бүген изге теләктә. Ил көннәргә тынычлык, гаиләләргә муллык, бәрәкәт тели. Шәһәрнең үзәк мәчете булган Ак мәчеттә бүген барысы 300 кеше катнашты. Илмира Шарифуллина, Руслан Ярмиев, Алмаз Ихсанов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Бу көнне Әлмәттә сәламәтлек мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен дә бәйрәм узды. Очрашуны Актүбә бистәсендә яшәүче Ләйлә Карамова башлап җибәрде һәм оештырды. Чара Әлмәт һәм якындагы районнарда яшәүчеләрне берләштерде. Ләйлә Карамова өчен бу изге айда 4нче зур игелекле чара. Бәйрәм төшке ашына Әлмәттән һәм якындагы шәһәрләрдән кунаклар чакырылган иде. Мондый очрашулар аралашып, башкалардан ярдәм тою һәм син ялгыз түгеллегеңне аңлау мөмкинлеге, дип саный оештыручы. Кемнәр әлеге менә шушы матур табыннарны әзерләргә, гомумән безне хәйриячелек ясап, ураза бәйрәм үткәрергә ярдәм иткән, барысына да зур рәхмәтләребезне әйтәсебез килә. Барыгызга күрсәткән изгелекләрегез үзегезгә бәхетләр, шатлыклар, тазалыклар, байлыклар булып кайтсын. Инде җир йөзендә иң мөһиме тынычлык булсын. Чакырышлар арасында Вячеслав Бородин да бар. Ул бөгелмәдән махсус шушы очрашуга килгән. 16 яшендә аның тормышы икегә бүленә. Шуңа да карамастан, ул бирешми, эшли, гаилә корып, 2 бала тәрбияли. С друзьями пошли искупаться в озеро. Я прыгнул, нырнул и... Бу көнне без дуслар белән күлгә су койнырга бардык. Суга сикердем һәм муенымны сындырдым. Шул минутта барысы да шилпәрәмә килде. Яшәү мәгънәсе юкка чыкты дип уйладым. Ләкин язмыш мине реабилитация үзәгенә китерде. Анда инвалид кешеләрне күрдем, аралаша башладым. Инвалид булсам да бу тормышны тулысы белән алып барырга бар мөмкинлекләр бар икәнен аңладым. Где, как говорится, реабилитацию проходили колясочники-инвалиды. И все, жизнь совсем поменялась, то есть до и после. Очрашуга килгән һәркемнең үз тарихы, үз язмышы. Иң мөһиме, алар төшенкелеккә бирешмичә, үзләрендә тулы һәм актив яшәргә көч тапкан шәхесләр. Мондый очрашулар барлык катнашучылар өчен чын илһам чыганагына әверелә, ди Әлмәт инвалидлар җәмгыяте рәисе Розалия Лукманова. Без бик шатланып, аны ризалаштык. Минем инвалидлар да барсы да бик сөенеп килделәр. Бик зур рәхмәт. Алдагы эшләрендә дә уңышлар телим, исәнлек, саулык булсын. Һәр вакытта да шулай бергә аралашып яшәргә язсын. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Аңа кадәр Әлмәт шәһәренең Үзәк мәчетендә Рамазан айының соңгы көннәрендә гаилә ифтары үтте. 600 кеше катнашкан әлеге чараны Әлмәт мөхтәсибәте Ансар хәйрия фонды белән бергә оештырды. Чарада әлмәтлеләр гаиләләре һәм балалар белән катнашты. Шулай ук бәйрәмгә Рамазан белән илһамланып исемле иҗади бәйгедә катнашкан 200-гә якын бала чакырылды. Бәйге 2нче ел рәттән 3 номинация буенча үткәрелә. Балалар шигырь сөйләү, рәсем ясау һәм кул эшләрендә ярыша. Бу елда спонсорлар тарафыннан җиңүчеләргә һәм призерларга зур бүләкләр әзерләнгән иде. Мондый бәйгеләр балаларны берләштерергә, аларның сәләтләрен ачарга, үзләрен күрсәтер өчен бик кирәк дип уйлыйм. Без телеграм-каналда күрдек бу фансарның шундый матур бәйрәм үткәргәнен һәм соңгы көн таравих та булгачтан мондый матур бәйрәм дә үткәргәнне күргәчтән килергә булдык. Һәм балаларга ислам диненә мәхәббәтне шулай уятырга ниятләдек. Чара бәйрәм табынында ифтар мәҗлесендә дәвам итте. Инҗи Хәсәншина, Алия Муратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Изге Рамазан айының соңгы көннәрендә Ахават Әлмәт мөслимәләре җәмгыяте тарафыннан тантаналы ифтар үткәрү күркәм гадәткә әверелде. Рамазан ае тәмамлану алдыннан бу очрашу быел да мөмкин булды. Быел Рамазан айын узатып, Әлмәт мөслимәләре берлеге Ахават 150 кешелек зур тантаналы ифтар мәҗлесен үткәрде. 6нчы ел рәттән Ахават Әлмәт мөслимәләре җәмгыяте Рамазан аеның соңгы көнендә тантаналы ифтар үткәрде. Әлеге җәмгыятькә бер туган Эльвина Шайдуллина һәм Алина Саримова нигез салган, һәм алар чараны ачып җибәрделәр. Елдан-ел бундай ифтарга килүчеләр саны арта бара. 2021 елда 25. Матур ханым килгән булса, инде 2026 елда 150 ханымны монда каршы алабыз. Бу чараның төп максаты инде әлхәмдүлиллә безнең өммәтебезне берләштерү. Һәм дә әлхәмдүлиллә бу чара алай гына узып китмәй, матурлыкны күрсәтүдән генә түгел, ислам дине безгә дәгъват кылуда йөзеннән үткәрәбез без бу чараны, әлхәмдүлиллә. Һәм барлык җыелган билетның суммаларын без иншаллах садака итеп җибәрербез безнең кардәшләребезгә. Быелгы ифтар мәҗлесендә чыгыш ясаучылар Аллаһ Тәгаләнең бөек исемнәренә, Рамазан ае һәм аның фазиләтенә, өстенлекләренә тукталдылар. Мәҗлестә катнашучылар үзләренең тәэсирләре белән дә уртаклаштылар. Бүгенге шундый матур бәйрәмгә җыелдык. Шундый матур күңелле бәйрәм безне хатын-кызларны бирегә җыйды. Бәйрәм һәр көнне бәйрәм булды Рамазан аенда. Шуның кадәр рәхәт, шуның кадәр күңелле, шуның кадәр җылы бирдә. Ифтарда катнашучылар мул табыннар артында сыланып, спонсорлар тарафыннан әзерләнгән күп санлы бүләкләргә ия булдылар. Инҗи Хәсәншина, Алия Муратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шығарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.